Right up there. Milletler, vatandaşlar. Сабантуй. Сегодня у нас праздник sifatıyla boshqarildi. Игенчилик kulturasida yuqori darajaga erishgan vaqtdoshlar bu yilda yigit o'qishga mo'lida ishlatishida. Xizmat natijalari rayonimizni respublika rayonlari orasida
катнашты. Газстрой 8, Стройком, РМК, Халыкка хезмәт күрсәтүче оешмалар парады дәвам итә. Тактелеком 2018 елда шартлашты. Вактаныш һәм Шуракай авылларында 2 элемтә стажа һәм мәдәният барында барлыгы 88 белем бирү оешмаларында 3386 укучы мәктәп бирү юнәлешендә максатчан оештырылды. Бу уку елында республикада алган призлы урыннарыбыз белән горурланырлык. Гомуми урыннар саны 91. Киләчәктә милләт өчен кирәкле булырдай сиялы шәхесләрне тәрбияләү өчен икеләтә истәлекле 16 июнь медицина хезмәткәрләре көне һөнәри бәйрәм һәм Сабан туе парады кунаклары булу бәйрәм хисләрен куәтләп җибәрә. Сәламәтләндерү оешмалары арасында социаль яклау бүлеге хезмәтчәннәре керә. Җитәкче Зөфәр Әхсанов Вактаныш районындагы социаль хезмәт күрсәтү физкультурачыларыбыз сафына җитәкли Симбакы һәм хоккей спорты буенча кышкы универсиада чемпионы Лияна Ганиева иярлый. Вактаныш районында 2 яшь өстенләр спорт мәктәбе эшләп килә. Җитәкчеләре Ленис Галиев. 2018 елда Вактаныш баш авыл җирлегендә мини-футбол, 57-нче бистәдә модульле чаңгы базасы Нурихан Фаттахның әсәре буенча куелган Идил суы бака торыр спектакле геройлары. Алар артыннан әлемнәрен тоткан 1400 елдан тарихларын барлаучы, иң борынгы авылларыбызның, мәдәниятебезнең алтын баганасы, Иске Кормаш, Иров, Иске Бугады, Иске Сәфәр, Кушер, Зөбәер, яңа әлем мәдәният коллективлары, халык фольклор ансамбльләре булган Иске Ойман итә. Почетлы гражданина Ташкын хуҗалыгы җитәкчесе Сәлихҗанов Рәүфәт Сәлихҗан улы экипажын парват җитәкчебез. Оязова дигән хөрмәтебез сезгә Фариза җитәкчесе Татарстанның ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, районның ат спорты федерациясе президенты Миннеханов Рафис Фарис улын каршы алабыз. Мәйданда Вактаныш агрофирма 5 бүлекчәне бәкчесе Россия Федерациясы аңгар сәнгать комплексының казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. Тамыр хуҗалыгына 30 ел язгы чәчүен 9 ел Аллаберса җыйнап алачак. Быел җитәкчесе Татарстанның мактау кагазлары бүләкләре иясе Сәхабетдинов Республикасының федераль хезмәте өчен медальләре иясе Татарстан Республикасының ат казанган авыл хуҗалыгы бәйрәм үзәге Мусабиров Алмаз Фирдәви. Яшь һәм өметле җитәкчесе Рәди җитәкчесе Татарстан Республикасының кандидаты Кәримов Алмаз Зәкиян улы. Ат казанган исемнәренә тиң. Вактаныш игенчеләре ил алдындагы бурычларын һәр вакыт намус белән үтәп чыктылар. Һәрбер текмешләрнең йокысыз бурычлары ята. Уңганнарына уңыш юлдаш диләр. Изге туган туфракта күкрәп үскән, батыр, горур ил-егетләребез урып җыйган, мәрхәмәтле булдыклы хатын-кызларыбыз, аналарыбыз куллары аша үтеп, өстәлгә килгән Актаныш чәкчәге. Вактаныш муниципаль районы башлыгы Фаттахов Энгел. Безнең район татар халкының яшәү рәвешен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятен, телен саклап калган Татарстанда гына түгел, бәлки бөтен Россиядә татарларның бергә тупланып яшәүче төбәкләрнең берсе булып кала бирәдер. Буларны искә алып, без татар телен, аның мәдәниятен, сәнгатен, тарихын, мирасын саклап калу һәм тагын да үстерү буенча эзлекле эш алып барырга. Алып исемендәге беренче төбәк-ара фестиваль конкурсларын республика җәмәгатьчелеге тарафыннан югары бәяләнде. Шушы уңышлардан соң Актаныш халык театрына дәүләт театры исемен бирү буенча эшне башлап җибәрде. Актанышыбызның зур байлыгы Агыйдел җыр һәм бию ансамбле. Үткән гасырның 60-нчы елларында нигез салынган ансамбль бүгенге көндә дәүләт статусын йөртә. Ансамбль профессионал дәрәҗәдә районыбызга гына түгел, республика мәдәниятенә дә зур йогынты ясый. Татар сәнгатен, мәдәниятен Рәсәйнең төрле төбәкләренә, БДБ һәм чит илләргә җиткерүдә мөһим урын алып тора.
Бүләк сәламәтләндерү лагерында 4600-дан артык бала ял итә. Җәй көннәрендә бу лагерьда Россиянең төрле төбәкләреннән килеп ял итүчеләр саны 250-гә җитә. Акылын түземлелеген чагылдыручы каһарман улы булып күтәрелүе Актанышның нинди төбәк икәнлеген бар яктан һәм әлеге бер исем Улы Шәймиев белән без чиксез зурланабыз. Шуңа да башкаларга өлге күрсәтерлек итеп яшәргә, эшләргә һәм иҗатлар рәхмәтле. Аның эстафетасын Ханауи Шайдуллин, Асаф Алиев, Лилия Муллагалиева, Газинур Фарухшин, Артур Исламов һәм башка бик күп күренекле моң ияләре уңышлы кабул итеп алды. Аннан бер үзәге булып, республикабызның туристик маршрутларының берсенә керә торган 7-нче ел көнне меңнәр авыл Сабантуен үткәрдек. Анда башка 14 районны берләштерүче 3-нче Бөтенроссия Акбуй авыллары Сабантуен кабул итәбез. Бәләбәй районнан башланган Ак елгасы Оренбургны кучаклап Башкортстан һәм Татарстан республикалары районнары буйлап безнең Актаныш районына кадәр ага. Менә шушы Ак елгасы буенда урнашкан татар районнарын берләштереп үткәрүчеләр белән борын-борыннан килгән Сабантуйны бергә җыелып үткәрү беренче тапкыр Туймазы районы Төмәнәк авылында Россиянең татар авылындагы оешмасы рәисе инициативасы белән үткәрелә. Акбуй авыллары үтте һәм шул төбәктә япты. Быел эстафетаны без кабул иттек. Акбуй авыллары Сабантуебездән катнаша. 14-15 ел көннәрендә Ак елгасы бассейнында кеше һәм табигать конференциясы үтте. Безнең кунакка килгән районнарыбызның Кыр һәм Күрәш Батакай районыннан Винокуров, Бәләбәй районыннан Давлетшин Валмер Назипович, Зәкиев район Харҗан улы, Галимов Нәфис Нәсим-улы, Бавлы районыннан Сабиров Илмир Әнвәр улы, Егоров Сергей Николаевич, Нәсим районыннан Сәйдгалиев Илнар Нәфис улы, Кыр Батыры Рамазанов. А также слово предоставляется председателю Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Толкачеву Константину Борисовичу. Bilan sahnaga dashamiz. İzleyenlermişsiniz, hayırlı gün, hürmetli komşular. Yine şu Akboyu yılgası elegilikten millettaşlarımız sevilip, şunda yaşap, şu tradisiyaya girip, Sabantoyuna jığışıp, ulu bayram yasıysınız. Men Respublika yetakçiligi isiminden, hürmetli Prezidentimiz isiminden, Rustam Nurgaliyev Minixanov, sizge özümün selamlarını жеткіresim kile. Birinciden Engin Navakov, Ayarayın yetakçisi. Kabat rayonuna qaytdı bir tecrübe jiyip, dağını attırıp bolgan terbiyesin, tecrübesin, motor ittirip işley, motor ittirip halkını uyuştura, neticeli motor köken yaşay, hani ağırga bağışlap, hem burada rayonda yaşayışı ilk tıraş, hizmetçen halkka, Tatarstan Prezidenti selamlarını yetkirem. Kadirli Tatarstanlılar, tileklerin bütünlüğü okup durmayayım. Niye degende sizin işleyen işinizge ılıbaya verin. Köp rayonlarga, köp meselede örnek bulup, hizmet ettiğinizde, yaşayınızga rahmet sözlerini yetkirip hem kileşek, ulu, zor oğuşlar bulur deyip uşanıp, bayram bilen tebrik etti. Kul şabab, Prezidentin selamların Engin Navakov çıkarttı. Mene, men bunda kelişimning sebebi şu, men elegilikten bir yaratıp, anlap, motor yaşadık işleri hizmet ettik. Endi Kazanda, ağır vakitte Magarif Ministri bulgaç, dik aralaşırga turu keldi. Россия Federasyonunda kırıncılıklarını. Aktanışlılar, siz bir köp meselede, nersede,
birinchi bo'lib borasiz respublikada. Tag'in shotlandirib bugün bizga aytdi. Farid Qayrovchiday, Prezident Qajitbergizdey, bugungi ertanga bir tavlikda 250 tonna süt soğa başladık deydi. Bu bir çatlıklı haber, bu çabuk alımınar. Rahmet şimdi hizmetimizge. Nega deganda bunda Tolkachov Konstantin Borisovich, Оренбург oğulları, поселениялардан kelgen Азнакайдан bu yakka alıp izlep, Матолийский народы. Всю жизнь. Кадр вот единственный вот этот. Большой делегации нескольких районов, где компактно проживают татары, башкиры, приехал сюда. Я думаю, это тоже дань уважения к нашей республике, эту дружбу. Вот этой дружбой мы будем сильны, и каждый народ сохранит свои лучшие традиции. Башкиры, башкирского народа, и каждый свой язык, обычаи. Bayramımız mübarek olsun. O'zingizga bek zo'r rahmat Farid Qayrovich. Men bir necha bo'lak olib kelganim. Mumkin bo'lsa, ruxsat bo'lsa, ularni topshirdim. Bek rahmatlanib. Rossiya Federatsiyasi Avliyolik начальник xizmatlari uchun toshqin javobligi cheklangan jamiyati yetakchisi Salihjanov Ravhat Salihjon o'g'lina ham Nigiz Jalilov Damir Amin o'g'lina Rossiya Federatsiyasi Avliyo xo'jaligi ministrligining rahmati bildiriladi. Muhtaram yetakchilarni Kelib jetgan çok kıymetli, благодарность Салихьянову Равхату Салихьяновичу, директору общества ограниченной ответственностью Ташкент Актанышского района Республики Татарстан за многолетний добросовестный труд в системе агропромышленного комплекса. Министр Российской Федерации сельского хозяйства Дмитрий Патрушев. chin ko'ngildan tabriklaymiz. Алпуслар Фая, что-то молча так воспринимаете. Похлопаем. Tatariston ham Boshqirdiston respublikalarining o'tkazilgan ham xalq artisti Valiahmetov fan G'avis o'g'li Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisining rahmat xati bilan bo'laklanadi. Rahmat xizmatimizga. Shulay yo'q, Qushi ovli jerligi boshlig'i Nuriddinov Niyaz Zayniddin o'g'li hem Oqtanish rayon o'zbek xastaxonasi bosh tabibi Xayf Aydar Ravgat o'g'li Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisining rahmat xati bilan bo'laklanadilar. Mashinista Ramazanov Rishad Tabiyan o'g'li Jamiyatining Kirov bo'lakchasi sayr savchisi qizi Tatariston Respublikasi Ministrlar Kollektivining rahmat xati bilan bo'laklanadilar. Hurmatli oldingilarimizni donglaymiz ham olqishlarga ko'maymiz. Rahmat xizmatingizga, esenlik, sog'lik o'zingizga. Shu ayol Birdam Rossiya partiyasining ishchiligida aktiv qatnashgan hamma o'z turiga zo'r ulush kiritgan Oqtanish Yerli birligining to'xtalishi boshlang'ich partiya bo'lakchasi sport inventari Фарид Карлович, уважаемый Энди Навапович, уважаемые участники Сабантуя. Прежде всего, позвольте передать слова приветствия с добрыми пожеланиями от исполняющего обязанности главы Республики Башкортостан, столетия Башкортостана. Это очень большой, великий праздник не только для народа Башкортостана, но и для всей Российской Федерации. Татарстана. Практически в каждом населенном пункте наше население получило возможность ознакомиться с лучшими образцами народного творчества. Дорогие друзья, территория Икского региона всегда была зоной успешного аграрного производства, внося согласие и радости. Хотел бы в ознаменовании нашего сегодняшнего такого великого события вручить памятный подарок руководству Актанышского района. Панно, олицетворяющее дружбу наших народов. Снимай, вручение снимай. Bek zo'r rahmat Konstantin Borisovich, bo'laklaringiz, ezgu tilaklaringiz uchun chin ko'ngildan bizning-da bilganimizcha ko'rshi Boshqirdistonning bu yil 100 yillik zo'r yubileyi. Biz ularni chin ko'ngildan shu bayramlari bilan qutlaymiz.
Киләсе елга үзебездә Татарстанның да шулай ук 100 еллыгы билгеләнеп үтәчәк май аенда. Һәм инде Аллаһка Сабантуйларда шунда С праздником Сабантуя, мира, добра, согласия и благополучия. Башкортостан всегда был, останется и будет рядом с Татарстаном. Спасибо. Рәхмәт үзебезгә күршеләребез. Яшәсен татарлыгы.